Яз, яз, яз җитә, тәрәзәне ачтылар, тып-тып-тып итә, эре-эре тамчылар дип башлап җибәрәбез. Шушы тапшыруны сезнең белән мин Илназ Гарипов һәм Шоу Без тапшыруы. Бүгенге чыгарылыш башка тапшырулардан нык аерылып торачак, чөнки без бүген Шоу Безнең алып баручысында кунакта. Ул да булса Әбри Хәбриев. Ничек хәлләр, Әбри? Аллага шөкер, бирбишне. Инде теге алып баручы гына түгел, ә плотник белән дә бераз әңгәмә кылып алып. Әйе, менә яз җиткәч, сыерчыклар кайта, бүтән кошлар кайта. Инде без дә менә бөтен камераларны җыештырып, шоу без тапшыру белән сиңа кунакка кайтырга булдык. Ничек уйлыйсың, бу нормаль? Бу бик яхшы күренеш, әйе бит, гел алып баручы гына булырга димәм бит, һәрвакыт кайвакыт кунак та булырга кирәк. Менә бүген бергәләшеп бер хыялны тормышка ашырып карыйк, синең белән бергә сыерчык оясын ясап карыйк әле. Нәрсәгә хыял дип әйтәм, чөнки менә бу мунчаны төзегәндә түбә очына җәелгән, түбә очына куелган калайлар артык калды менә шушы. Менә шушы калайлар артык калды, шуларны өчкә бүлдем дә мин, әйме, әйтәм, кайчан да булса сыерчык оясына түбә булыр дип саклап тоттым, менә килеп җитте көне. Бу, димәк, безнең заманча сыерчык ояларының берсе була инде. Бөтен заман таләпләренә туры китереп төзелгән сыерчык оясы. Стил белән җәелгән түбәле сыерчык оясы булырга дип ошап тора, нәрсә булып утыр. Бу ипотечный сыерчык оясына ошамый бу. Бу элитный сыерчык оясы. Әлбәттә, үзеңнең өеңә, үзеңнең сыерчыкларыңа бит начар әйбер тәкъдим итеп булмый, шулай бит. Шуңа күрә яхшы өй, яхшы сыйфатлы, калай түбәле оя ясап бирербез, Алла бирсә бүген. Бу ялган, ниткән, бөтенесе тәртиптә. Алла бирсә. Ә менә менә бу идея Гомумән, ничек алындың син бу эшкә һәм нәрсә этәрде сине? Аннан соң менә кыз да, кызга инде хәзер 5 яшь, Камиләгә, әйе, әти әйдә, ни, кормушка ясыйбыз ди, оя ясыйбыз ди, чыпчыкларга, кошларга, ниләргә ди. Менә аңа да бер кечкенә генә бүләк булыр. Ул да этәргеч булды, шуңа күрә теге әкренләп-әкренләп җыелды да хыялның бөтен тармаклары. Бүген менә шушы нигә килеп тоташты, шушы бер ноктага. Бүген менә ясап карыйбыз, Алла бирсә. Аңлавымча, менә инде Әбри, сез абый белән менә шушы бик матур мунчаны салып чыккач, үзем дә берәр нәрсә ясап карыйм әле дип тотындың инде син бу сыерчык оясына, шулай бит? Алай димәс идем, мин инде 3 ел буе хәзер төзелешнең нәрсә икәнлеген беләм, агач эшенең нәрсә икәнлеген беләм. Шуңа күрә менә мунчадан калган, мунча төзелешеннән калган такта кисәкләренең берсе дә ташланмады. Менә алар хәзер бүген ярдәмгә килә миңа бит. 10 сантиметр буламы, 15 ме, 50 ме, берсе дә белмим, менә чормада шунда яталар. Менә бу скотч та хәтта ярдәмгә киләчәк безгә. Әлбәттә, төзелештә скотч иң яхшы, иң файдалы элемент. Степлер белән бергә. Бер икесе белән бергә алар бик күп файданы китерәләр. 3 ел буе салдык абый белән мунчаны. Вак егетләр белән санасаң, быел инде майда 4 ел була. Әллә эшлисе эшләре бик күп. Димәк, син шушы сыерчык оясына Оясын ясар өчен башта мунча салып карадым. Әлбәттә, әлбәттә. Аннан соң инде бисмилла әйтеп, кеше бит башта сыерчык оясына. Кеше бит башта кечкенәдән зурга күчә, мин зурдан кечерәккә күчтем инде. Вот. Сыерчыкка өй, үзенә күрә мунча да булыр инде бит. Инде без менә монда кайтып җиттек. Авылда рәхәт икән, яз көне бик рәхәт. Авылдан да рәхәт җир юк бу дөньяда. Әйе, менә бик зур рәхмәт синең әнигә Венера апайга безне каршы алып, ашлар белән, шундый тәмле ризыклар белән көтеп торып, менә шунда ашатып, эчертеп, шушы менә съемкаларга чыгарды ул безне. Бик зур рәхмәт аңар. Ә инде безне карагач, менә сәламнәрне алыр, шулай бит? Әни, привет. Хатын, привет. Камилә, привет. Дамир, привет. Гомумән, бөтен дусларга сәлам. Менә, менә шулай. Сәлам әйтер, сәлам әйтергә сусаган бу кеше. Нишлибез? Ясый башлыйбызмы? Бисмиллахи-рахмани-рахим дип, әйдәгез тотыныйк. Инде кадерле дуслар, менә бу Әбри әзерләп куйган шушы таякны, бу нәрсә була дип сорагач, бу сыерчык утыра торган таяк була диде. Әгәр без моны кисмичә генә утырсак, монда бөтен Биек тауның бөтен Биек тауның бөтен син ник тавышланасың? Кисәм. Инде әбринең сүзенә ышансаң, шушы таякка утырып, Мүлмә авылының бөтен сыерчыклары ял итәчәкләр. Урысча әйтмешли, сходняк урыны булачак ул. Озын итеп куябыз менә тулы озын. Бөтен сыерчыклар шунда утырып торсыннар, ял итсеннәр. Әбри сыерчык оясы ясарга тотынды. Инде күргәнебезчә, ул аның ясый алды өлешен, түбә ягын. Инде татарда нәрсә дип әйтәләр? Эшләгән кеше янында торганчы, кеше янында тор диләр. Шуңа күрә мин бик оялам аның кырыенда бастыра һәм аңа әзрәк ярдәмгә килергә булдым. Әйдәгез, әзрәк ясыйк. Син болай диген, ти, эшләгән кеше янында тора алмыйм, ял итеп килим диген. Әйе, бик дөрес. Әбри, син миңа берәр эш бир. Хәзер без Нәрсә бирим икән? Икәүләп эшләсәк, ул бу процесс җиңелрәк китер. Син әйдә, менә түбәне чистартып тор, аңа тузан кунган. Инде ничә ел ята ул, димме? 2 ел тирәсе ята ул түбәне. Түбәне Шуның хәтле җаваплы эш баш тәкъдим итәрләр дип уйламаган идем. Киттек әйдә. Әбри, мин түбәне ясап бетердем. Уже? Менә ничек. Нормально, тип-тигез. Тип-тигез, чип-чиста, бик пөхтә, матур, хәтта бөгеп тә куйгансың калайларын да. Инде әйдәгез, менә эшләгән процесста синең белән әзрәк кенә сөйләшеп тә алыйк. Гомумән, Әбри Хәбрине беләләр алып баручы итеп, радиода алып баручы итеп, юморист иттереп, инде Рәүшләр юмор театрының җитәкчесе иттереп, җитәкчеләрнең берсе иттереп. Җитәкче димәс инде, бездә җитәкче юк. Без бөтенебез бер тигез, бездә команда. Команда, һәрберебез, мәсәлән, без дүрт егет әйбәт, һәрберебез 25% хокукка ия. Әйбәт. О, акционерное общество. Акцияләребез әлегә юк, бәлкем киләчәктә булыр, кем белә, берәр инвестицияләр кертеп җибәрсәк, әйбәт. Егетләрнең хыялы бар инде, менә минем арткы якта зур бакча тора. Әйбәт, бәрәңге утыртып интеккәнче әйдә ди. Айдар әйтә инде, Галәскәров. Урнаштырыйк бер 10 теплица ди, әбри кыярлары маркасы астында чыгарыйк кыярлар ди. Менә ул фикер бар, ул хыял бар, бәлкем анысын да башлап җибәрер. Анда нефть вышкасы да куеп була. Нефть вышкасы, кстати, менә монда тауда. Тау өстендә без менә менә безнең калкулык бар, шушы калкулыкның астында нефть чыгармыйлар. Нефть чыгармыйлар, әлегә нефть ятмаларын таптылар, әлегә ул яшь. Билгеле бер заман узгач, инде бездә дә монда нефть чыгара башларлар дигән фикер бар. Инде нәрсә әйтәсе килә? Гомумән, Әбри Хәбриев кем ул дигән сорауга җавап алырга тырышырбыз бу тапшыруда. Чөнки һәр бер алып баручы ул программада ничектер кадр артында кала һәрвакыт һәм без бүген аның белән төптән нигезле иттереп таныштырып китерербез. Чакыр гына мине, чыгам шул урамга. Синең кем икәнлегеңне аңлатырмын аларга, аңлатырмын аларга. Батан, братан, хәләл ничек? Әйбәт. Чё, һаман консерваториянең компот литр бүлегендә укыйсың да? Юк, хәзер аспирантурада укыйм инде. О, аспирин турында укыйсың. Медик, что ли? Нинди медик булыйм, укыйм дим әле һаман. Ну, алайса это педагог инде. Ну. Чё вообще, как жизнь-то протекает? Жизни нормально басып тора, акмый. Ты чё, нинди жизни? Жизня, тормыш турында сорый. Барамы ди? Тормыш бара, нормально. Син үзең дә һаман дирижерскийда укып йөрисең бугаймы? Ә мин юк, мин укып бетердем инде, братан. Мин Да? хәзер эшлим, хор белән дирижировать итәм. О, хор белән. Да, конечно. Коллективта кеше күптер, ә, 20-30. Ну, братан, төнлә урамда ничә очрый, бөтенесен җырлатам. Да. Зато зарплатаны телефоннар белән генә алабыз. Кибет Да. ачтым. Ә мин дурак, ә мин дурак дворник булып эшләп йөрим. Чё, себерке урынында, что ли? Үзең син себерке яме. Ну, ладно, аякларыңа караганда это, көрәк сабы. Чё, нормальный пацановский көй уйнарга өйрәндеңме инде? Пацановский көй инде күптән өйрәндем инде. Ну, давай сбацай что-нибудь, ну, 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 Хәз щас. бацаю. Да, да, да. Да. Сигарет кенә бир әле. Аса? Папиросу дай, фраер, чё ты? Чё? Ну, пацановский җыр сорадың, пацан булырга кирәк, образга керәм бит. А, Образга. шулай ди, образы. Образга керәм, ие. Фраер, тегесе, монысы, чё ты? Фу, син прима тартасың, что ли? Между прочим, прямые пацаны курят приму, понял? Давай. Алайса мин дә прямой булам инде ха. Ну, син болай да кәкре түгел инде. Давай, тизрәк, тизрәк, давай. Эта песня про нас, пацаны. Я ни хәл соң, егетләр, мин кайттым. Барыгыз өчен дә утырып. Тормышымны тимер чыбык белән урап. Барыбызга бер ялгызым срок тутырып. Аңладым шул хәзер кемнең кем икәнен, кемнең пацаны, кемнәрнең черт икәнен. Шоу-біз программасын алга таба дәвам итәбез. Әгәр сез уйласагыз, безнең сыерчык оясы әзер дип, кадерле дуслар, сез ялгышасыз, әле ул әзер түгел. Әле аны эшлисе дә эшлисе. Әле моны җыеп бетерәсе бар. Шуңа күрә, менә Ни сорау бирәсем килә минем сиңа. Мин менә бу тапшыруга килгәндә бик әзерләнеп килдем, синең турында статьялар укыдым. Инде сине бик хөрмәт итеп, синең белән без дуслар булсак та. Менә син анда нәрсә дигәнсең? Арча педагогик көллиятендә укыганда, гомумән, кечкенә вакытта җырчы булырга теләгем бар иде дигәнсең. Бар иде, бар иде андый хыял. Һәрвакыт минем әти дә җырчы иде. Әти районыбызның танылган җырчыларының берсе иде. Әтидән калган, әни дә җырлый минем, әби дә һәрвакыт җын өрләгәндә көйләп-көйләп утыра иде. Менә шул гаиләдән, геннардан кереп калган үзенә күрә бер кечкенә генә нюанс дип әйтим микән, сәләт дип әйтим микән мин аны. Ләкин аннан соң әлеге хыял ул бераз гына басылды. Ник дигәндә, миңа караганда күпкә сыйфатлырак җырлаучылар барлыгын күргәч, ишеткәч, әй бит, бу хыял белән мин саубуллашырга дигән фикергә килдем. Ләкин аңа да карамастан, әз-мәз генә булса да теге халык җырларын тиешле дәрәҗәдә башкара Алмасам да, билгеле бер заманча таләпләргә китерелгән әсәрләр тудырырга тырышам. Мин сине тынычландырып менә нәрсә әйтә алам. Синнән күпкә начаррак җырлап, күпкә популяррак булган җырчыларыбыз да бар. Шуңа күрә бу ниндидер теге хәлиткеч критерий түгел синең очракта. Инде беләбез, яратып җырлыйсың һәм күп кенә җырларның авторы син. Ялгышмасам, бердән бер җырым бар инде шул. Бәхетле бул. Син мине хәзер алдалыйсың, чөнки Арча педагог укыганда синең бар иде репертуарда үзең язган 1 2 3 4 җыр әле. Алар бар, алар минем өйдәге картотекамда яшеренеп, архивта яшеренеп яталар әй бит. Ноталарына кадәр язылган, сүзләре дә үзем язган, көе дә үзем язган. Ләкин әлеге җырларны бервакыт кайтып актарып, баян белән ноталарын уйнап караган идем. Вәт, мәйтәм, язып та караганмын икән мин, чүп-чар дип уйладым. Бәлкем билгеле бер теге ноталарны хәзер эшкәртсәң, инде хәзерге булган белем белән, әйе бит. Бәлкем нәрсә дә булса, бер нәрсә җүнле, яхшы, сыйфатлы бер ясап буладыр. Язмыш очраштырганга да, безне кавыштырганга да. Ходаема рәхмәтлемен, назларыңны тоя алганга. Җылы кулларың битемдә, тирән карашлар күзләрдә. Әйтче, зинһар, әйтче нигә бу мизгелләр тик хәтердә? Була алмадык мәңге бергә. Мин күкләрдә, ә син җирдә. Бәхетле бул, җаным. Бәхетле бул, җаным. Бәхетле бул, җаным. Шулай язгандыр, күрәсең, белмәдем иртә китәсең. Сиңа гына атап язган калды сүзләр әйтеләсе. Күзләремнең күзләреңә яратам дип бер дәшәсе. Бәхетле бул, җаным. Бәхетле бул, җаным. Бәхетле бул, җаным. Синең өчен шатланырмын мин сөенеп, ярың белән бергә булсам. Күзәтермен сине бер фәрештәң булып, юл күрсәтермен әгәр дә адашсам. Менә күпкырлы шәхес башып тора каршында, дөрестән дә күпкырлы. Инде көллияттә укыганда әле менә танышып кенә киткән вакытта Әбри миңа аранжировкалар ясап бирәдер. Димәк, ул аранжировщик, җырлар яза, автор. Шигырьләр язасыңмы син? Шигырьләр язам. Бәхетле бул җанымның сүзләре шәхсән үземнеке, көе дә Тормыштан алынган. Тормыштан алынган, теге төпләренә, нечкәлекләренә төшенмик. Ну, билгеле бер вакыйгаларга нигезләнгән җыр. Инде гомумән әйтергә була, бу җырны менә сез бит төшердегез Минем заманам фильмын. Әйе. Анда берникадәр саундтрек ролен үтәгән җыр бу, шулай бит? Нәкъ менә шулай. Аннан соң икенче этаптан караганда нәкъ менә шушы фильм эчендә язылган дип кабул итсәк була әлеге җырны. Бар, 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 бар тагын бер-ике хыял, бер-ике фикер. Әлеге фикерне менә тормышка ашырырга, реализацияләргә генә вакыт җитми. Эшли торган шундыйрак стильдә бер-ике җыр язырга исәп бар. Эштән кайтам өйгә, атнасына 5 көн рәттән төнге өчтә ятам йокларга һәм уяна алмыйм иртән. Ага кичләр, машинага тула төтен, бүген, кичә, иртәгә, әйе, һәрбер көн зур тизлектә төрле уйлар керә башка. Булды, китәм сәхнәдән, ул бер нәрсә бирми миңа. Әмма энекәшләр сорый, бармы яңа җырлар, брат? Алам дәфтәремне кулга һәм утырып язам кабат. Юк, бу көннәр кабатланмас. Минем кыйблам, минем бәхет илем. Юк, алар безне искә алмас. Тик хәтерлә, без ирекле идек. Яшь йолдызлар, йолдыз чире бик тиз йога, балык баштан чери диләр. Шулай ук бу очракта чын кешеләр сирәк. Тик алар бар, миннән хөрмәт, монда минем кешеләрем, якыннарым, энекәшләр, интернетта хейтерлар, саный кеше гөнаһларын. Мин явызлык фәрештәсе, алар изге, мин аңладым, кабат авыр уяндым. Кичәге кич күз алдымда кофе, шикәр һәм төтен. Әйе, минем заманам. Юк, бу көннәр кабатланмас. Минем кыйблам, минем шатлык илем. Юк, алар безне искә алмас. Тик хәтерлә, без ирекле идек. Куеп карыйк. Кара, бик тигез була. Хәзер. Юк, гомумән, мин керткәндә керде бу. Син керткәндә кермәде. Менә монда нәрсә. Тигезләп куябыз да әйбәтләп. Хәзер Аллага шөкер, кадак заманы түгел, саморез заманы, шуруповерт заманы. Бернинди шык-шык дигән тавышлар да ишетелми. Гомумән, өстәлдә чүкеч тә күрмим мин монда. Чүкечне күптән кулланган юк, чөнки билгеле бер зур калын объектларны берсе-берсен эләктергәндә генә чүкеч кулланырга туры килә. Ә болай саморезга ияләндек. Саморез безнең дустыбыз. Саморез һәм шуруповерт безнең якын дусларыбыз бу дөньяда. Әлегә. Әлегә. Тагын бер 10 елдан нәрсә уйлап чыгарырга, чыгарырлар, уйларга да куркыныч. Бәлки яхшы теге мәңгегә беркетә торган скотч уйлап табырлар. Ике яклы. Бәлкем өйләрне дә шуннан шул скотч белән генә җыясы булыр. Шәп булды монда, тагын берәү. Тагын берне куябыз да, хә. Сыерчык оясы, каркасы өйнең әзер була. Аннан соң авылда сөйләшәбез дә, түбә генә күтәрәсе калды инде дип. Түбә күтәрү авыр әйбер түгел. Миңа калса, аһа, ана ярды. Кипкән. Ну, бу куркыныч авыру түгел. Әйе, моннан са, яхшы. Әйе. Инде әңгәмәбезне дәвам итик әле. Менә сөйләшеп киттек җыр турында, юмор турында, гомумән җырлар турында, тормыш юлың турында. Менә хәзерге гаилә хәлең белән тамашачыларны таныштырып киттек. Инде синең гаиләдә зур шатлык булды. Аллага шөкер. Инде мин гаиләле, өйләнгән дип әйтәсем килә бит. Бик матур итеп яшәп ятабыз, Аллага шөкер. Хатыным банк өлкәсендә эшли. Кызым бар, кызыма 5 яшь тулды быел, малайга 10 ай булды. Инде менә бу малайлы да булдым, кызлы да булдым әй бит. Гомумән, тамашачыларга күз тидермәсеннәр дип мин Ту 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 ту, субханалла, күз тия күрмәгез. Ул бер 32 тапкыр төкерегез, хөрмәтле дуслар. Менә Алдан ук уйлаган идем, бу скотч барыбер кайчан да булса, кайда да булса кирәге чыгачак. Скотчсыз, скотчсыз бу тормышта булмый, бер нәрсә дә эшләп булмый әйткәнемчә, хәтта төзелештә дә кирәге чыга. 48 сумга алган скотч, менә монда 48. Сыерчыклар белсеннәр дип шул 48 ягы белән без аны Башкача ясыйбыз. булмый, башкача булмый. Нинди сорау бирәсем килә мин сиңа? Син гомумән тормышта, менә тамашачылар каршында бик шундый шат күңелле, шундый эчкерсез, гади егет. Ә тормышта син нинди? Тормышта да мин шундый, әллә нәрсә масаеп йөрергә яратмыйм мин. Мин гомумән гына масайган кешеләрне яратмыйм. Төрле вакыт була, гел шаярып йөргән вакытлар да була, була бераз гына депрессиягә бирелгән вакытлар да, нәкъ менә шушы вакытта гаилә, дуслар ярдәмгә килә. Аллага шөкер, дусларыма сөенеп яшим. Шалтыратып алалар, хәлләрне белешәләр, я берәр җиргә чакыралар шунда. Менә билгеле бер авыр вакытларда булышучы кешең булганда, теләсә нинди депрессиядән, проблемадан җиңел. Һәм проблемага мин нинди генә килеп чыккан авырлык булмасын, мин аңа һәрвакыт җиңел карыйм. Никадәр, теге акыллы кешеләрнең әйткән сүзләре бар икән, проблема никадәр җиңелрәк карасаң, ул шуның кадәр тизрәк юкка чыгачак дип. Нәкъ менә үзем Димәк, менә шушындый кагыйдә белән. тормышта син сәхнәдәге әбри-хәбри түгел. Юк, мин тормышта икенчерәк кеше. Тормышта икенчерәк кеше. Күбесенчә миңа калса, мин нидер бер җитдирәк, нидәдер, образдадыр, кайвакыт ачуым чыкса, мин кешегә бик каты бәрелеп тә алырга мөмкинмен. Ничек тиз кызасың, шулай тиз сүнәсең? Юк. Әгәр дә кеше, әгәр дә кеше миңа зыянны күп яхшы зур зыян салган булса, минем кешегә каныгуым озакка да сузылырга мөмкин. Кешегә булган ачуым хәйранга җитергә мөмкин. Кирәкми, кирәкми. Сугыш, яруыбыз гына бар. Әйе, резьба салып кертә. Хәзер әбри шушы таяк кисәген. Менә булды. Па. Идеальный Буратино. веранда. Килеп чыкты. Инде киңәш итер идем шушы менә шундый зур верандага идеаль, Я, зур утыргычка идеаль бер веранда ясап куярга. Веранда һәм нәрсә икәнен белерсез әзрәктән. Чөнки безнең, әбринең әллә кайчан алып калган, түбән, мунчасыннан калган калай кисәге әзрәк кенә безнең зур булып чыкты. Шуңа күрә Йо, мин махсус шулай, шушындый озынлыкта кистем. Яңгырлы көндә, әй бит, яңгырдан соң чыгып, сыерчык. Саф һава сулап. Саф һава сулап, әй бит. Белмим анда аның, бәлкем чәй эчәсе киләдер сыерчыкның. Шушыннан чыгып утырып, рәхәтләнеп чәй эчер өчен. Эссе көндә чыгып утырып, кояш Күләгәдә, төшмәсен. нәкъ менә шулай. Шуның өчен махсус рәвештә озын итеп кистем яны. Әле аның тагын шуның кадәр ике кисәге бар, шуның кадәр кисергә булай дип, былай итеп тә, кыска итеп тә. Комфорт булсын диде. Без уйлаган идек, гомумән сыерчыклар общежитие ясарга. Бөтен калай астына бөтенесен тыгып куеп. Аның өчен, аның өчен сыерчык ясарга кирәк булыр бер өч нөрәттән. Өч нөрәттән Менә шулай һәм зур бер түбә белән. Дөнья тукта, зинһар тукта, мин өлгермим бит артыңнан. Дөнья тукта, зинһар тукта, мин өлгермим бит артыңнан. Ясап ялгыш адымны, күрә алдым тәмугны. Димәк, Ходай чыннан бар, Ходай кичер балаңны. Караңгыдан утка таба, иреклеккә уйларым. Мин бу язмыш турында көнен-көнен уйладым. Аңламыйча алынды гөнаһларның яртысы. Җиргә төшкән күз яшьләрем яңгыр булып ява калсын. Ике көннәр арасы, төнге сәгать унике. Бу йокысыз төннәрдә минем җаным ирекле. Әмма дөнья күрсәтмәс чын йөзләрен кешегә. Дөнья бик тиз үзгәрә, мин тырышам үзгәрергә, мин тырышам елмаерга, утырып елар урынына. Әмма көлмим беркайчан, карап кеше кайгысына. Һәм мин куркам өлгермәскә соңга калып, үкенүдә яшәргә, уйларымда буталып. Дөнья мине сындырмас, мәңге яшәр өметем. Мин тырышам үзгәртергә бу дөньяны булган хәтле. Дөнья тукта, зинһар тукта, мин өлгермим бит артыңнан. Дөнья тукта, зинһар тукта, мин өлгермим бит артыңнан. Тагын бер сорау бирим әле. Менә син э, әйттең, менә син шундый җаваплы, җитдиерәк тормышта дип. Ә менә кешедә күрә алмаган сыйфатың. Яратмыйм мин икейөзле кешеләрне, яратмыйм мин ялагайларны, яратмыйм мин алдаганнарын. Менә алдакчыларны мин гомумән алганда җенем сөйми. Э, һәм э, үзләрен әллә кемгә куеп э, йөргән кешеләрне шулай ук яратмыйм, сөеп бетермим. Гомумән, менә мин сине беләм, син гомумән йолдыз сүзен яратмыйсың. Мин ул йолдыз сүзен беренчедән һәм йолдызларны икенчедән яратмыйм. Чөнки кеше үзенең каян чыкканлыгын белергә тиеш. Кеше кайчандыр әйе бит гади тормышта яшәп, аннан соң күтәрелеп китеп, популярлыгын яулый башлагач һәм үзенең популярлыгын тоя башлагач, күп кешенең борыны күтәрелә һәм хәтта янәшәсендә булган кайчандыр дус булып йөргән кешеләрне дә күрми башлый. Менә мин алай бер, бер, бер дә яратмыйм. Һәм кеше никадәр гадиерәк булып калса, сәхнәдә эшлиме ул яки җитәкчелектәме ул, һәм тамашачыгамы яки коллегаларга яки үзенең даирәсендәге кешеләргә никадәр гадиерәк булып калса, ул шуның кадәр зуррак хөрмәткә лаек булачак. Шуңа күрә нәкъ менә масаеп йөрүчеләрне, йолдызланып йөрүчеләрне мин киресенчә басарга тырышам. Син әйттең, алдаган кешеләрне яратмыйм дидең. Синең тормышта булмадымы шундый ситуацияләр, син алдарга тиеш булган? Гомумән, э, алда алдамыйча гына торган кешеләр юктыр дип беләм Юк, дөньяда. юк, юк. Ләкин мин э, алдауны э, мин монда глобаль рәвештә тыйм. Әлбәттә, кирәк була кайвакыт вак-төяк рәвештә алдап әйтергә кирәк була. Чөнки билгеле бер Ситуацияне борып җибәрер. борып җибәрер өчен яки билгеле бер вакыйгаларны яшереп калдырыр өчен. Аннан соң әлеге вакыйганы ачып җибәрер өчен кайбер вакытта алдаларга туры килә. Ләкин менә бар бит шундый финанс яктан алдалаучылар, әй бит, яки анда моны эшлим, мин синең яныңа киләм, Э, дип э, килмәүчеләр һәм шул вакытта синең әлеге билгеле бер эшеңнең э, нәтиҗәсе булмыйча калуы бит сине менә шундый алдалауларны бик яратып бетермим мин. Кеше әгәр дә әйткән икән эшлим дип, ул эшләргә тиеш. Менә җимереп булса да, җыртып булса да. Менә сорауларын тиз генә биреп үтәм, син ике сүз белән генә аңа җавап бир. Тормышта иң төп төп әйберең нәрсә бүгенге тормышта? Сәламәтлек. Сәламәт, сәламәт кеше бөтенесен эшли ала, сәламәт кеше барысын да булдыра. Менә романтик кеше буларак, э, шулай ук э, э, менә фәлсәфи кеше буларак мәхәббәт нәрсә синең өчен дөньяда? Мин бу фразаны минем заманам фильмда да әйткәнем, ләкин мәхәббәт ул миңа калса, ул бик катлаулы әйбер. Аны һәрбер кеше үзенчә аңлый. Динар. Әйе. Әйт әле миңа. Тыңлыйм. Нәрсә ул синеңчә мәхәббәт? Нәрсә ул мәхәббәт? Кызык сорау. Мәхәббәт ул, минем уйлавымча, үзеңнең җаныңның чагылышын башка кешедә күрү, башка кешедә тою. Менә ул, минемчә, мәхәббәт. Шулай итеп, без сыерчык оясына хәзер финал ясаячакбыз. Соңгы саморез утырабыз. Әбри бисмилланы айт. Аккумулятор утыра. Шуңа күрә кул белән эшләргә туры килә. Мин күреп торам, син шуруповерт бик әйбәт эшли икән кул белән. Бу шуруповерт, бу шуруповерт шулай ук инде 3 ел эшли. Инде аккумуляторлары, ике аккумулятор бар, икесе дә утырып беттеләр. Озакка чыдамыйлар. Шулай итеп кайвакыт кул белән генә дә турлап җибәрергә туры килә. Инде кадер, кадерле дуслар, финал момент безнең әзер. Безнең сыерчык оябыз. Менә дизайны буенча менә шул мунчага әзерәк кенә ошаган. Әле мин калган поликарбонат кисәкләре бар, монда ябыштырып куйсам, нәкъ менә мунча була. Әйбәтләп монда тагын яңгыр тамчылары төшергә, тегесе монысы дигәндәй бит. Авыр нәрсә түгел икән. Ясап карадык. Сездә дә шундый сыерчыгалары күп булсын, сыерчыкларыгыз күп булсын, чөнки сыерчык ул иң күп интонация белән сайлаучы, сайраучы кошларның берсе. Сандугачка караганда сыерчыкның тавышлары күбрәк чыга. Менә шулай дип тәмамлыйбыз үзебезнең тапшыруны. Сезнең белән булды Әбри Хәбриев һәм мин Илназ Гарипов һәм Шоу Без тапшыруы. Мин сагынмыйм, сагынмыйм, сау бул тәүге сөю. Мин сагынмыйм, көтмә мине, өмет итмә, кайтырмын диеп. Мин сагынмыйм, мин сагынмыйм, сагынмыйм, сау бул тәүге сөю. Мин сагынмыйм, көтмә мине, өмет итмә, кайтырмын диеп. Мин сагынмыйм, мин уяндым. Уяндым кинәт кенә, ә син йоклый идең әле. Мин карадым тәрәзәгә, язның соңгы көннәре. Ашыкмыйча киендем, алдым дәфтәр битен һәм яздым соңгы сүзләремне. Мин сагынмыйм, сау бул, көтмә. Мин карадым йөзеңә, әмма хисләр уянмады. Димәк, сүнде сөю уты, кулда көле генә калды. Мин сагынмыйм, оныт мине, аптыратма, шалтыратып, хатлар язып азапланма. Үкрәләмә, бу бит язмыш, синең кайнар сулышың мине бүтән җылытмый. Җәйге җилләр, алар исә, алар шаулый, алар назлы. Мин сайладым үз юлымны, әмма син аңларга тиеш. Мәхәббәткә урын юк, синең янга килер сагыш, һәм ул калыр яныңда. Ялгыз салкын төннәрен, сагыш калыр яныңда. Әмма яшәр өметләрең, тик мин булырмын еракта. Бу буш дөнья миңа тар, килде җәйләр, киттем мин, минем белән китте язлар. Мин сагынмыйм, сагынмыйм, сау бул тәүге сөю. Мин сагынмыйм, Көтмә мине, көтмә мине, өмет итмә кайтырмын диеп. Мин сагынмыйм, Мин сагынмыйм, мин сагынмыйм, сагынмыйм, сау бул тәүге сөю. Мин сагынмыйм, көтмә мине, көтмә мине, өмет итмә кайтырмын диеп. Әйе, мин сагынмыйм. Сагынмыйм. Урамда кич һәм томан, син карыйсың тәрәзәгә, сагыш әле дә яныңда, әмма китәр иртәгә. Ниләр генә булмады минем белән бу елларда, әмма дә мин елмаям. Якты көннәр көтә алда, кайт ялганга булса да, һәр җибәргән хатыңда укыйм шул ук сүзләреңне, тик тырышмыйм аңларга. Сиңа таба карата күңелемдә битарафлык хисләр үлде, җәйләр килгәч, ә син ялгыш. Яннарымда бүтәннәр, тик күпмегә әйтә алмыйм, бәлки хисләр сүле тагын, һәм мин әйтермен сагынмыйм. Мин эзләмим гаеплене, әмма беләм син эзлисең. Мин беркемне гаепләмим, әмма дә син гаеплисең. Диңгез җиле каршы алды мине назлы кочагына. Мин ант итәм, үкенмәдем китеп синең яныңнан. Дөнья хәлен белеп булмый, әмма дә ләкин мин беләм, син минем сөймәгән ярым. Мин сагынмыйм, сау бул, көтмә. Мин сагынмыйм, әйе, мин сагынмыйм. Әйе, мин сагынмыйм, мин сагынмыйм. Мин сагынмыйм, сагынмыйм, сау бул тәүге